Йылдызлык фестивале талантларны ача һәм бик күп йылдызларны кабыза. Быелгысы да искәрмә булмады. 2 көн дәвамында район мәдәният йорты балалар тавышына күмелеп торды. 5 март көнне Мөсим сәхнәсен райондашларыбыз белән актанышлылар тотса, 6 март көнне Минзәлә һәм Әгерҗе районнарының талантлы балалары үзләренең чыгышларын тәкъдим итте. Бик зур эшләнә. Бу инде балаларыбызга үзебезнең культураларны, үзебезнең мәдәниятне өйрәтү дигән сүз, тарихын өйрәтү дигән сүз. Аларны берләштерү, аралаштыру, шуңа күрә бу фестиваль бик кирәкле дип уйлыйм. Һәм инде иң мөһиме укытучыларның бар мөмкинлек башка районнарда ничек эшлиләр, башка балаларны күрергә, үзләре белән чагыштырырга, тирәдә ул күренеп тора, елдан-ел безнең балаларыбызның чыгышлары матураеп килә. Но самое главное, что мы делаем, мы будущее у Татарстана светлое, потому что это воспитание национальной элиты, заботой о ней. Эти дети вырастут, вот видите, стоят эти великие главы, вот эти руководители великие. И дети их видят, они видят их любовь, и эту любовь они сделают государство в 10 раз сильнее и красивее благодаря этому. Любви к ним, вот этой и сохранения великой культуры великой Татарстана. Мөсим сәнгать яратучы балаларны беренче тапкыр гына кабул итми, әлеге фестиваль Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов хуплавы белән үткәрелә. Балаларның чыгышларын мәртәбәле жюри бәяләде. Һәр елның бик зур үсеш күрәбез. Димәк ки, хәзер бу бит инде бер гаилә булып программа тора безнең. Рәхмәт безнең хуҗалар бик безне поддерживать итәләр. Бу балаларның ничектер инде үзебезнең яшьлекләрен, балаларның иҗатын, аны тагын да Татарстан җирендә күтәрергә тырышабыз. Һәрбер районның турлары инде һәр төрле районнан кайрылып тора. Мәсәлән, бүгенмәдә күп очракта ялгыз җырлаучылар, сольный пение дип әйтәбез, алар күбрәк булган булса, Шаллы зонасында әлбәттә хореография күп булды инде. Зәйд зонасында ансамбльләр һәм һәрбер зона үзе белән аерылып тора. Шугышы җырчы егетебез дә татар җырларына өстенлек бирә. Аның тавышы шишмә чылтыравын хәтерләтә. Гала концертның ачу тантанасында район башлыгы Альберт Хуҗин Созвездие йолдызлык фестиваленең генераль продюсеры Дмитрий Туманов катнашты һәм барлык катнашучыларны аларның җитәкчеләрен сәламләп уңышлар теләде. 150-гә якын номер күрсәтелеп, 1000-нән артык бала сәхнәгә күтәрелде. Уже музыкалке, по-моему, 6 лет. В этом конкурсе я участвую еще только первый раз. Впечатление очень классное. Хотел стать знаменитым певцом в детстве, и вот, в принципе, я с этого и начал. Потихоньку начинаю развиваться. Biz Əgirci rayonundan kildik, İjbubu yolundan. Min bütün balalar bilen 3-nче тапкыр катнашам. Булар 1-нче тапкыр 6 яшьлек балалар садиктан килделәр. Бик нык шатлар, бик нык теләкләр бар инде. Мы хотим победить, нам нравится конкурс. Хореография номинациясында Ольга Нуруллина белән Булат Солтанов җитәкчелегендәге Тукай бизәкләре һәм Ассы бию ансамбльләре беренче урынга лаек булды. Вокал соло номинациясында Әминә Бухарова, Дияз Әхмәтҗанов беренче урынны яулады. Укытучылары Мөршидә Әхмәтҗанова, Айгөл Шайгарданова. Бу фестиваль инде безнең балаларыбызга үзләренең талантларын күрсәтер өчен бик уңайлы конкурс дип уйлыйм мин. Шуңа күрә катнашырга стоит бу конкурста. Елдан-ел балалар камилләшә, үсә. Һәм инде безнең нәтиҗәләребез дә безне сөендерә. Елдан-ел уңышларга ирешәбез, Аллага шөкер. Вокаль ансамбльләр номинациясында Беләзек вокаль ансамбле 2-нче урынны алды. Конферанс номинациясында Азали Хайруллина беренче, Динара Талипова һәм Ирхан Садыков 2-нче урынга лаек булды. Бүләкләнүчеләр хакында тулырак мәгълүматны Авыл утлары газетасыннан табарга була. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөсим телевидениесе.